TV. Her vaxtdagı Şəbiyik Tatar dilində isənmisiz deyib dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Adına azağı jitdi. Demək bu adnada muzikal qoyma hit paradında kimlər jırlağanın eytdir. Onlarının populyar jırların borli. Həm şul oңайдан şuşu hit paradдағы jırçılarının səhnə industriyasında küpmü jırlauların, həm onlarının repertuarlarında neçə jır borlığını da isəpləb qarayıq. Bu muzikal qoyma hit paradı. Başlayıq. Başlar biz DJ Radik bilen Ayrat Sayfin'den. DJ Radik Yerulin bundan 13 yıl elek Tatar estradasına kelip kirgendi. Hatırlaysınız mı ol tanzbollarının zamanında Küzlerim sapsarı sağışta deyip jırlap beyitti. Ayrat Sayfin ise zor sahnede 2011 yılda barlıkka keldi. Bu iki yigitni köp yıllık dostluk hem ikisinin de Мәскәүдән bululары birleştirip tura. Şulay oyunda hit paradдағы 15-ші орындары да ортақ. Kaderli balam, бар анай, тәрәзеден көзіңді алмайсың бит анайым. Бар бір сәк тышқа чык. Бар яқшы балам, бар. Bugün bizde gırlep duy bara Matur üsteller kırılgan dost tuğanlar jıyıla Birbirine sirle gözlere Nurday balkı yüzlere Bünüllerin jilikini dire Eşe eşe sözlere Üstümesin parmengi birge bulsunlar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Derdler birip baldak giyip kanatlanı kıştılar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Derdler birip baldak giyip kanatlanı kıştılar Yüzükler para değil. Sıkkan edin. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше-әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршиклар, дәртләр биреп балдак киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршиклар, дәртләр биреп балдак киеп канатланып очтылар. Дуслар туганнар чын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Bilmesin pare мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдак киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдак киеп канатланып очтылар.
14-нче урында «Кил яныма» дип җырлаучы Ләйсән Гыймаеваның татар эстрадасына ясаган беренче адымнарын күпләрегез хәтерлидер. Яшьлегем чишмәләре дип җырлаган Ләйсән Гыймаева 2003 елда фурор ясады дияргә була. Мотоциклда җилдереп, гитарада уйный йөргән яшь кенә кыз халыкның күңеленә шундый хуш килде. Шушы 14 ел эчендә Ләйсән Гыймаева 100дән артык җыр яздырган, 15ләп клип төшергән һәм тиздән шушы клиплар исемлегенә тагын бер яңасы да өстәләчәк. Ләкин монысы хакында соңрак. Әлегә исә бу атнада хит-парадта Ләйсәннең «Алан җиләге» җырына төшерелгән клибын карап китәрбез. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сез дип бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Менә белән әле безнең яңалыклар тәмамланмый, бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Бала чаклару, җиләк чаклару, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада, гомер озында, наклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан, алан, алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Музыкаль койма хит-парадын алга таба дәвам итәбез һәм хит-парадның 13нче позициясендә безне Алимә Сафина каршы ала. Сөйлә сереңне дип исемләнгән җыры белән эстрадага килеп кергән әлеге кызчыкның контракт төзүенә әле нибары 2 генә ел булган. Шуңа күрә Алимәнең бүгенге көндә 4 җыры һәм 1 клибы бар. Һәм әлеге бердән-бер клибы бу атнада хит-парадта популярлар арасында. Яулыкларын чибелеп алган,
Йөгергеле баш су әзірли, нинди рәхәт әнни барда иде, нинди матур безнең үскәнли. Заты фалла әнни, заты фалла, ишек төпләрендә кул булга. Миндә китем түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйла. Заты фалла әнни, заты фалла, ишек төпләрендә кул булга. Миндә китем түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты фалла әнни, заты фалла, ишек төпләрендә кул булга. Миндә китем түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Заты фалла әнни, заты фалла, ишек төпләрендә кул булга. Миндә китем түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Музыкаль койма хит парадының 12-нче позициясендә безне Башкортстан җырчылары каршы ала. Бу җырлы гаилә Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Татар шоу-бизнесында тагын бер җырлы гаилә артты. Әгәр дә игътибар итсәк, элегрәк андый җырлы гаиләләр саны бармак белән санаулы иде. Зәйнәп Зөфәр, Илдар Гүзәл, Рафаэль Динялатыповлар һәм шуның белән бетте китте. Ә хәзер исә Фазлыевлар, Миннихановлар, Рамазановлар, Бахлар һәм менә хәзер бу исемлеккә тагын әле Галиевлар да килеп өстәлде. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкән йөрәк кагышларын ишетеп, яшигә барлап типкән йөрәк кагышларын ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Бер вакыт Иркә дә бит ирен сәхнәгә алып чыгып җырлатасы иде, ләкин Артур моңа каршы төшкән. Ләкин шулай да җырчы Иркә үзенең гаиләсеннән кызы Айслуны һәм әнисен сәхнәгә чыгарттырды. Мәсәлән, быел гына да Иркәнең сольный концертында аның әнисе Минебәдәр апа сәхнәгә чыгып 2 җыр башкарган. Ә Иркә исә үзе хит-парадта 11-нче. Сыналган мәхәббәтем дип җырлавын дәвам итә ул. Берәүгә яр була, пар була алмый. Яратышкан ярлары була, бер жан була алмый, бер жан була алмый. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Яратам дип әйтүең, мөһим яратуың бел
хит парадының бірінші ұнлығын Ландыш Нихметжанова башлап жіберді. Соңғы арада ол популярлар арасында «Ұныталмай жүрек» дейіп жырлай келеді. Менә шулай жырлый Ландышның эстрадыға келіп кіруіне енді 13 жыл вақыт узып та кеткен. Хәтерләсәгез, заманында Ландыш Нихметжанова Татар радиосында узган «Йолдызлар фабрикасы» кастинг аша танылган иде. Ул әлеге кастингта «Яратулар булсын газапсыз» җырын башкарып, җиңеп чыкты. Һәм менә шулай танылып китте. Бүгенге көндә Ландыш Нихметҗанованың 150дән артык җыры бар һәм 14 клибы. Шушы 14 клибының берсен «Ұныталмай йөрәк» җырына төшерелгәнен хәзер үк карап китик. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарны теми икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк. Яратма дип әйтеп була микән, ялкынланып сөйгән йөрәккә, мең кат яраланып тиксә дә ул, яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк. Балакайым Чыгар Yoluma ikigel Яраткан хитларыңны тыңларга кил. Рифа Зарипов, Иркә, Илсия Бәдретдинова, Рафаэль Латыпов, Ләйсән Гимаева, Эльмира Сөләйманова, Артур Марат, Ильсаф һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 25 ноябрь, Уникс. О, бу бит хит парадтагы җырчылар. Музыкаль каймак концерты. Динә Рафаэль Латыповлар, Эльмира Сөләйманова, Ришат Фазлиәхмәтов, Эльмира Нагыймова, Иркә, Илсия Бәдретдинова, Рөстәм Закиров, Әнвәр Нургалиев, Гөлдәния Хәйруллина, Вадим Сахаров һәм башка популяр җырчылар. 18 ноябрь, Филармония, музыкаль каймак. 297-43-77. Рәвешләр эстрада миниатюрлары театры өр-яңа картайган яшьлек программасы белән сезнең шәһәрдә 17 ноябрь Яшел Үзән, 30 ноябрь Казан Филармония. Посвежи номерлар, шәпски пародияләр, дәртле җырлар, барысы да бер сәхнәдә. Билетлар сатыда. Шират җырчы Лилия Муллыгалиевага. Лилия соңгы арада радио-телевизион хит-парадларда, төрле тамашаларда, концертларда шактый еш күренә башлады. Бәлки ул хәзер балаларын аякка бастырып, үзенең иҗаты белән ныклап шөгыльләнә башлагандыр. Яңа сезонга дип Муллыгалиева яңа күлмәкләр тектергән, ябыккан. Ләкин Лилиянең бер нәрсәсе үзгәрешсез кала. Ул аның елмаюы. Лилия Муллыгалиева күзләрен кысып бетереп елмаерга һәм рәхәтләнеп шаркылдап көлергә ярата. Хит-парадта да ул елмаер һәм җырлар. Балаларда синең яшьлегең дип җырлар ул хит-парадның 9-нчы урынында. Сагышланыма гомер уза диеп, син кайгырма яшьлек үткәнегә, үткәне кебек ул тойылагына узды диеп картлык үткәнегә, үткәне кебек ул тойылагына узды диеп картлык үткәнегә.
sevip yaşa. Balaların senin yanında, onlar senin nesil devamcısı. Yaşa derdi üstü canına. Bu adnada popüler jırçılar isimliginde İldar Ahmetov da var. Ahmetov'ның ең birinci jırını hatırlaysızmı siz? Bundan 10 yıl elek hislerge birileydim min deyip jırlap zor sahnege ko'tarildi o. Әгіржеде yaşap yatушы 70 yaşlık автор Шыңғыз Мусин өзінің бірінші мәхәббәтін есіне түсіріп шушы сөзләрне ижад еткән. Илнур Файзуллин көй язган һәм әлеге җыр Илдар Әхмәтовның визит карточкасына әйләнде. Бу ел игътибар иткән булсагыз, Илдарның "Синең өчен барысына да әзер" мин җыры аеруча популяр. Шуңа да бу җыр популярлар арасында хит-парадта 8-нче. Yüreğimini sana bulak iten, sen digende ezir barısına, kollarına basıp gözüne kara. Yaratam deyip eytem karşında, barla bari yılgasında yüzgen kibik bulik kimede mehabetten bəxit taşıp dursun ömür kızı bizge jitse de senin için nazlar taşıyacanda menip giden biye gürlerge ömür boyu seni yaratırga söz biremin şaşıp siyerge barlap barik ömür yılgasında yüzgen kibik Музыкаль коймай хит-парады devam ете. 7-нче позицияда Динара Рахимова. Эстрадада инде бер Рахимова булганлыктан Динараны Айгөл белән бутамагыз. Динара Рахимова ул Мәскәү кызы. Әти-әнисе Түбән Новгородныкы. Икесе дә җырга, моңга гашыйк кешеләр икән. Динара аларга карап торганда, "Әни эшләп әле мин җырларга тиеш түгел" дип 3 яшендә җырлый башлаган. Татар эстрадасында яңа исем булганлыктан әлеге йолдызның балкышы күпмегә җитәчәген вакыт күрсәтер. Хит-парадта исә безгә Динара "Ташлама" дип җырлап бирә. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп кысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы
Хит парадының бірінші бишлігіне якынлашабыз. 6-нчы урында көчле тавышлы һәм көчле энергетикалы җырчы Ришат Фазлый Әхмәтов. Ришат заманында яраткан җырчыбыз Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов белән зур сәхнәгә чыгып танылды. Ришат Салаватның студенты, шуңа күрә дә ул Метрның концертларында бик күп тапкырлар чыгыш ясады. Аннан соң инде Салават җыр театрынан китеп, үзе генә сольный җырлый башлады. Фазлый Әхмәтовның һәр җырлаган җыры диярлек хитка әйләнеп барды. Син икән, әле ярый син очрадың, ак шымыртта ак сирин, сәлам әйтегезче кышкайлар, әмнә хит парадтагы күңелгә айруча үтеп керә торган җыры көткәнсеңдер әткәй дип атала. Тыңлыйбыз. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадың читтәш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады, ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән саен акыл керә, яш керәсең әткәй төшләремә. Сагышларым тия йөрәгемә, кайтып булмый ләкин үткәнегә. Кайткан сайын безне каршы ала, өй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбызда, кирәк чакта җитми киңәше. Музыкаль койма хит парадының бірінші бишлеген Рамазановлар ашып җибәрә. Игътибар иткәнсездер, Рамазановлар үзләрен эстрадада, сәхнәдә судағы балык кебек тота. Ә бит әле аларның зур сәхнәгә күтәрелүләренә нибары 3 ел вакыт узды. Бу үземә генә җыры белән татар музыкаль индустриясында беренче адымнарын ясаган Рамазановларның хәзерге көндә 25 җыры һәм 4 клиплары бар. Һәм алар һәр вакытны хәрәкәттә. Бүген алар монда чыгыш ясый, иртәгә Башкортстанда, берсе көнгә Чабаксарга алып китеп баралар. Һәм бүтән булган урыннарын нәрсә эшләгәннәрен алар һәр вакытны социаль шелтәргә куя. Нәрсә әйтәсем килә? Халык аларны ярата, алар тамашачыны ярата. Шуңа күрә дә алар бу атнада да хит парадта. 5-нче. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә, син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Бу атнада музыкаль койма хит парадының 4-нче позициясын алып торучы җырчы Эльмира Нәгыймова. Нәгыймованың «Мин 7» саны белән
бәйләнешен сиздем әле. Ник дигәндә, Илмира зур сәхнәдә 7 ел элек җырлый башлаган. Үзе иҗат иткән 70ләп җыры бар һәм 7 клипы дөнья күргән. Әлбәттә, бу бары тик туры килүче очрак кына. Илмира чын күңеленнән әлеге күрсәткечләрне арттырырга омтыла. Хит-парадтагы беренче урынга таба баруы да моның ачык мисалы. Илмира инде 4нче атнасын рәттән алтын балдаклар дип җырлый килә безгә. Тыңлыйк. Шын күңелдән сөйгән яралар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак туп түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Бу арнада музыкаль кайма хит парадының беренче эшлеген башлап җибәрү вазифасы Башкортстан җырчысы Әнвәр Нургалиевка йөкләнелә. Икенче төрле әле аны татарның Стас Михайлова дип атап йөртәләр. Белмим, әллә аның иҗатын ялгыз хатыннар күбрәк үз иткәнгәме, әллә инде сәбәп башкадамы? Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев татар эстрадасында әле күптән түгел генә пәйда булды. Җырлары байтак булса да, халык тамашачы тарафыннан иң үз иткәне соң бисең мәллә җыры. Әлеге җыр популярлар арасында инде 7нче атнасын рәттән әйләнә. Тыңлыйбыз. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел.
Muzikal koyma hit paradının ikinci orununda estradanın tağın bir jırlı parı Fazlıyevlar. Hazır indi onlarını ayırıp Alsu Azat dep deytip durmular. Fazlıyevlar. Onlar ikisi bir bütün. Xatirlasagız zamanında Alsu Sof hisler türkümünde jırlap mataşkan idi. Azat da o'zigina solni jırlap girdi. Onlar oldular da uylanışıp, parlaşıp, duet bulup koydular. Hem tamaşaçı onlarını şunduk ko'tarib aldı, yarattı. Şunga göre de Fazlıyevlarning hit paraddan düşkenleri de yok. Bu adnadalar ikinci. Senin barlık işlerinde көңілге yatып тұра. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Кышаклыйсың килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшьямны күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Яратамын, яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Senin yandağına balkıb yaşayalım gülkülüp. Birgə yakan məxəbətdə yaşayəli görgülüb. Hem birinci urun bu adnada absolut hit Şık Əli yanıma jırı. Başqaruvçısı Bulat Nəjipovның repertuarında əliga nibari 2 jırı var. Lakin şularının birisi indi jey köz oyları boyu hit paradda eylənə. Bütün jirdən yangırı. Dərsə deyib aytım. Mənə şunday bola ol hitlar. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле, сагышларың таратсыннар моңнарым. Чыгар, чыгар яныма, яннарыма басар, басар алдыма. Алларыма баста бие әйлә күңелем кылларыны да. Чыгар, чыгар яныма, yanlarıma basar basar oldurma. Allarıma basta bir eyle küngürüm kıllarını da. Matur üter bu ömürler dürüst itip yaşasın. Hatalardan örnek alıp izgilikler işlesin. Çıgar çıgar yanıma, yanlarıma basar basar oldurma. Allarıma basta bir eyle günlerim kıllarını da. Çıgar çıgar yanıma, yanlarıma basar basar oldurma. Allarıma basta bir eyle günlerim kıllarını da. Jırışı hem alarının jırların pozisiyalar boyunca ornaştırdı. Demek men öz missiyamni o'tadim. Kelasi atnaga jırşılar da almaşır, alarının pozisiyaları da o'zgarar. Bu atnaga sog' bo'lashib, sizning bilan men Gulnaz Safarova edim. Esan sog' bo'ling.